Язгы кичтә сезне кайнар сәламләп эфирда Саба дулкыннары телевидениесе һәм бүген 28 март җомга кичендә Одна информацион программасының чираттагы чыгарылышы. Студияда Гөлназ Гатауллина эшли. Бүген без сезгә менә нәрсәләр турында сөйлибез. Рамазан айы саваплы гамәлләр белән сөендерә. Районыбызда олылар һәм балалар өчен зур ифтарлар узды. Бердәм дәүләт имтиханын әти-әниләр бирде. Нәүрүз мөбарәкбат, Сабалылар яз бәйрәмен каршы алды. Әлеге һәм башка яңалыклар турында хәзер тулырак сөйләрбез. Тапшыруыбызны махсус хәрби операциядә көрәштә булган геройларыбыз белән таныштырудан башларбыз. Кызганыч, сугыш кырыннан районыбыз өчен кайгылы хәбәр бу атнада да килеп иреште. Шушы көннәрдә тагын бер якташыбызның гәүдәсен туган ягы Байлар Сабасына алып кайттылар. Героебыз турында тулырак безнең геройлар сәхифәсендә. Украинада бара торган махсус хәрби операциядә районыбыз ир-егетләре дошманга каршы фидакар көрәш алып бара. Сугыш булгач, әлбәттә, югалтуларсыз булмый. Районыбыздан киткән ир-егетләрне югалту ул ачы хәсрәт алып килә. Узган чәршәмбедә Саба җиренә тагын бер газиз, кадерле егетебез Илфир Зөфәр улы Мөхлисовны алып кайттылар. Илфир Байлар Сабасында туган, Саба гимназиясын тамамлаган, Саба аграр көллиятендә белем алган, гадел, кыю егет. Ул үзенең тормыш юлын Яр-Чаллы шәһәрендә дәвам итә. Гаилә кора, эшли, әти-әнисенең һәм туганнарының таянышы була. Украинада махсус хәрби операция башлангач, ул Яр-Чаллы шәһәреннән сугышка китә. Ватан алдындагы изге бурычын үтәгәндә батырларча һәлак була. Илфирның үлеме юкка түгел. Ул үз ватанының, үз халкының мәнфәгатьләрен яклады. Ул герой, ә без геройларны онытмыйбыз. Илфир Зөфәр улын соңгы юлга озатырга Сабалылар һәм районыбыз халкы күпләп килгән иде. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, Яр-Чаллы шәһәренең Комсомол районы башкарма комитеты җитәкчесе Ленар Әхмәтҗанов, Россия Федерациясе салым инспекциясының Татарстан Республикасы буенча җитәкчесе урынбасары Андрей Никиташин һәм аның дуслары, туганнары чыгыш ясаганнан соң Илфирны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Илфирның якыннарының һәм туганнарының авыр кайгысын уртаклашабыз. Әнисе Зиләгә, әтисе Зөфәргә, илгә кыю һәм курку белмәс егет үстергәннәр өчен рәхмәт сүзләре җиткерәбез. Алар алдында баш иябез. Авыр туфрагың җиңел, урының җәннәттә булсын. Илфир Зөфәр улының җәсәде Туктар авылы зиратына күмелде. Бөркет кебек япь-яшь егетләр, күңел түрләрендә мәңге уелып кала, йөрәкләрне сүнә өметләр. Хәтердән уйла күп нәрсә, онытыла иң гүзәл язкышлар, онытылмый үзенең иңендә ил данын күтәргән язмышлар. Вакытлар үтүгә сүрелә, җирдәге иң якты балкышлар, сүрелмий катырак яналар, ил данын күтәргән язмышлар, ватанны саклаган язмышлар. Тыныч йокла, Илфир, без сине онытмабыз. Дәвам итәбез. Узган атнада Үзәк район хастаханәсенең 2024 елдагы эш нәтиҗәләренә йомгак ясауга багышланган киңәшмә үтте. Шулай ук 2025 елга бурычлар куелды. Альмира Мәүлитова хәбәре. Киңәшмәдә район башлыгы Рәис Миннеханов, сәламәтлек саклау министрының беренче урынбасары Альмир Абашев, Төбәгара клиник диагностика үзәге генераль директоры Рөстәм Хайруллин катнашты. Район хастаханәсенең 2024 елгы нәтиҗәләре белән баш табиб Марат Юсупов таныштырды. Демографик хәлгә тукталды. Демографическая ситуация в Сабильском районе стабильная. Отмечается положительная динамика в части снижения смертности населения. Сабильский район в рейтинге районов Республики Татарстан за прошлый год занял 8-е место по демографическим показателям. Шулай ук баш табиб диспансерлаштыру кадрлар бүлеге алдагы бурычлар белән дә таныштырды. Сәламәтлек саклау министрының беренче урынбасары Альмир Абашев районның медицина хезмәткәрләренә үткән елдагы эш нәтиҗәләре өчен рәхмәтен белдерде. Республика буенча хастаханәнең башка райондагыларга караганда күрсәткечләре югары булуга басым ясады. На самом деле, по сравнению с большинством районов с такой же численностью населения и удаленностью от основных муниципальных образований, от городских округов, значит, одни из лучших и выдающихся. У вас на одну фамилию выше рождаемость, чем в целом по республике Татарстан.
кроме того, смертность ниже. И самое главное, что уровень населения существенно ниже, чем в республике в целом. Так, если у нас, естественно, уровень населения в республике составляет 2,5 промилле, то в Савинском районе она составляет менее 1 промилле и всего лишь 0,7 получается. Это в целом показывает, что климат для проживания населения и для деторождения в Савинском районе очень благоприятный. Это здорово, это усилия медицинских работников, это, Расим Ильич, работа всей команды Савинского муниципалитета на создание достойных условий труда и жизни. Киңәшмә ахырында районның алдынгы медицина хезмәткәрләре Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының һәм Саба районы башлыгының почет грамотлары, рәхмәт хатлары, Саба район хастаханәсе баш табибы исеменнән грамотлар белән бүләкләнделәр. 92 елның октябрында хатын-кызлар бүлегенә шәфкать ташы булып эшкә кайттым. Шул елдан бирле шушы отделениедә эшлим, 32 ел. Рәхмәт яусын җитәкчебезгә Марат Рафаиловичка, шушы безнең эшләгәнне күрсәтә белгән өчен. Үзебезнең коллективтан бик рәхмәтле коллективларыма, бик тату, бик матур эшлибез. 2025 елның иң төп бурычларының берсе ул кан тамырлары үзәген төзеп бетерү һәм кулланылышка тапшыру. Кан тамырлары үзәген ачканда төп мәсьәлә әлбәттә кадрлар бүлеге. Район башлыгы билгеләп үткәнчә, технологик дәрәҗә югары булырга тиеш. 21 апрель көнне Саба муниципаль районы бергә тапшырабыз. Ата-аналар тарафыннан бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыру көне Бөтен Россия акциясында катнашты. Сынаулар Саба гимназиясында үтте. Имтиханны уздыру тәртибе белән без дә таныштык. Саба гимназиясы район буенча төп имтихан тапшыру пункты итеп сайланган һәм Бөтен Россия акциясында катнашырга бу көнне 14 әтияне килде. Имтихан тапшыру кабинетына алар кулларына паспорт һәм ручка тотып металл рамка аша үтеп керделәр. Нәкъ чын имтихандагыча. Төп максат та әтиянеләргә бердәм дәүләт имтиханын тапшыруның таләпләре һәм балаларга кече класслардан ук яхшы белем тупларга кирәклеге хакында таныштыру. Әтиянеләр белән әлеге йыгынны оештырачаклар, нәкъ төп йыгынны үткәргән хезмәткәрләр, bu организаторлар, техник специалистлар һәм әлеге йыгы барышында аларга күрсәтеләчәк, аңлатылачак каян безнең материаллар алына, алар ничек тикшерелә. Әлеге йыгы барышында шулай ук безнең видео күзәтү алып барыла. Һәр кабинетта безнең икешәр видеокамера урнаштырылган. Безнең бердәм дәүләт имтиханнары тапшыра торган пункт бу. Бүген менә сез 11 класс укучылар әтияннәр буларак имтихан язып караячаксыз. Математика базовый уровень. Моны эшләр өчен сезгә 40 минут вакыт бирелгән. Булай базовый уровеньне математиканың укучыларга 3 сәгать вакыт бирелгән. Саба районы мәгариф идарәсе методисты Гөлназ Галиева әтияниләргә имтихан тапшыру үзенчәлекләре турында сөйләде. Техник әзерлек турында мәгълүматны гимназия директоры урынбасары Фидан Хафизов җиткерде. Әтияниләр каршында психолог та чыгыш ясады. Шулай ук биредә пункт җитәкчесе, аның урынбасары, шәфкать туташы, җәмәгать күзәтүчеләре дә эшли. Оештыручы имтиханның гомуми кагыйдәләре белән таныштырды. Әтияниләр теркәлү бланкларын тутырырга кереште. Әзерлек эшләре тәмам һәм менә ниһаять билгеләнгән вакытта имтихан башланды. Алар 21 биремне үтәргә тиеш. Сатыш авылыннан Рәдиф Рахимов бердәм дәүләт имтиханын тапшыручы әтиләрнең берсе. Аның бу уку елында кызы Чулпан 11 сыйныфны тәмамлый. Әти кеше мәктәптә физика һәм информатика фәннәреннән белем бирә. Бу елны инде 2нче тапкыр үтәбез ди ул. Олы кызы Ләйсән югары уку йортын тәмамлаган. Benim kız devlet imtihanlarını bireydi. Üniversite 11. klasta bazı matematika boyunca Bireşek. Benim profil fizik efendim boyunca olan bizden yukarı oku yurtunda matematika bir güçlü verildi. Benim için ağır deyip aytamam benim bu. Balalar için uyarga gerekli emirler barından da varsıların bazı uleminde verilse de olay jеңил деп айтып bulmayı işlerge mümkün. Birinci tanış bulsunlar, tanışkıla ötсін egzaminlары, оңашылар индаlarga, алар бүтүнүсүндө булдыралар, әзерленген үзләренең көчләрен күрсәтә алсыннар дип теләйбез инде. Имтиханны җитәкчеләр дә тапшырып карады. Район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Бахманов мәктәпне 22 ел элек тәмамлаган. Мондый төр имтиханны беренче тапкыр эшләп каравы. Иң беренче рәхмәт әйтәсе килгән әтиянеләргә, үзләренең вакытларын сарыф итеп, вакытларын жәлләмичә килеп утырдылар, шактый гына вакыт сарыф иттеләр.
Биримнәргә килгәндә инде биримнәр төрлесе бар, җиңеле дә бар, җиңел түгеле дә бар. Балаларыбызга инде тагы бер инандык, җиңел түгел икән чынлап та. Еге инде ул бердәм дәүләт имтиханыбызның 20 ел дәврендә бара. Нәрсә әйтсәк тә ул бар, аның белән килешергә кирәк. Шушы егедан инде безнең балаларыбызның килешәге тора. Шуңа да аларны инде әйтәләргә тәскиле тынычландырып, бердәм имтиханнар алдына әзерләп җибәрү эшебез шул безнең. Районда быел 163 бала 11 сыйныфны 353 укучы 9-ны тәмамлый. Бердәм дәүләт имтиханын гимназия базасында тапшырачаклар. Аларның барысына 25 кабинет әзерләнде. Аннан тыш бер безнең штаб әзерләнәчәк. Анда без хезмәткәрләр эшләячәк һәм бер медицина кабинеты. Һәр кабинет безнең бер компьютер белән, бер ноутбук белән җиһазландырылган. Шулай ук бер принтер, һәр кабинетта сканер һәм менә материаллар шушы кабинетларда башта принтердан чыгарылып балаларга таратылачак. Аннан соң сканер аша үткәрелеп, тикшерергә, Казанга җибәреләчәк. Шулай һәр кабинетта 2 камера эшли инде, камера күзәтү астында безнең укучылар эшне башкара. Һәр кабинетта 2 оештыручы эшли. Алардан тыш кабинетларда шулай техник специалистлар да беркетелгән. Һәр ел башыннан һәр мәктәптә егыга әзерлек яхшы оештырылган, системага салынган. Һәр бер мәктәптә консультациялар алып барыла, һәр предмет буенча. Һәм безнең менә каникул вакытларында пробный экзаменнар үткәрелде. Укучыларга шушы ПП белән танышу һәм таләпләр белән танышу максатыннан. Шулай ук ППда эшләүче организаторларга, техник хезмәткәрләргә, техник специалистларга без менә шушы апрель-май айларында методик семинарларын үткәрәбез. Аларга шулай ук төп кагыйдәләрне яңадан бер исләренә төшерәбез. Безнең яңа организаторларыбыз аларны яңадан өйрәтәбез. Инде әти-әниләрнең эшләренә килгәндә, алар имтихан нәтиҗәләре белән шул ук көнне таныша алды. Рамазан айы саваплы гамәлләр белән сөендерә. 23 март көнне Соба арена спорт комплексында район күләм ифтар үткәрелсә, 24 мартта Соба урта мәктәбендә мәктәп укучылары өчен ифтар булды. Һәр ифтар җылылыгы, ихласлыгы белән истә кала торган булды. Шулай ук югары утар балалар йорты интернатында үткән ифтар мизгелләренә дә күз салырбыз. Район күләм ифтар быел 7-нче тапкыр үткәрелде. Соба арена спорт комплексына алданрак килүчеләр Сатыш авылы имамы Алмаз хәзрәт Галимҗановның үтемле вәгазен тыңлый алды. Аннары Соба гимназиясе укучысы Камол Камолов махсус хәрби операция барышында һәлак булган ватандашларыбыз рухына Ясин сүрәсе укыды. Татарстан Республикасы Диния нәзарәте мөфтие урынбасары Рауил хәзрәт Зөфәров илебез сагында шәһид киткәннәр рухына дуга кылды. Соба районы башлыгы Рәис Миннеханов саваплы мәҗлестә катнашучыларга Рамазан айы уңаеннан иң изге теләкләрен җиткерде. Ифтар барышында махсус хәрби операциядә катнашучы ир-егетләр өчен волонтерлык ярдәме күрсәтүчеләргә рәхмәт сүзләре бик күп яңгырады. Арчадан сугышчан хәрәкәтләр ветераны Илнур Яруллин, Соба районы мөхтәсибе Айнур хәзрәт Әхмәтовка, солдатка аш проекты җитәкчесе Гөлнара Фәтхрахмановага, СВОга ярдәм иткән эшем медале, Иләбәрдән Гүзәл Федоровага Россия волонтеры медале тапшырды. Төбәктән туганы махсус хәрби операциядә һәлак булган Салават Дәүлиевка, Собадан Җәмил Янгушинга да бүләкләр тапшырылды. Соңгы 2 елда ифтарга керү өчен билетлар символик бәягә генә сатылды һәм ул өстәл әзерләү өчен тотылмады. Әлеге акчалар ярдәмгә мохтаҗ булган гаиләләргә тапшырылды. Садака акчалары Бигәнәй авылыннан ДЦП белән авыручы улы Камилне дәвалау өчен Гөлназ Зәйнетдиновага, Килдебәк авылыннан әтисе махсус хәрби операциядә һәлак булган Илзина Шакировага, Собадан 2 туган абыйсы махсус хәрби операциягә озаткан Алина Янгучинага тапшырылды. Лесхоз мәчете имамы Әхмәт хәзрәт Сафинның вәгазе белән бәйрәмнең рәсми өлеше төгәлләнде. Азан әйтелгәч, ифтарга килүчеләр алдан таратылган су һәм җимеш белән авыз ачты. Акшам намазы укылганнан соң бәйрәм кунаклары табыннар янына үтте. Соба урта мәктәбендәге ифтарга районыбыз мәктәпләрендә белем алучы 600 бала килде. Ифтар Соба районы хакимияте, Соба мөхтәсибәте һәм район мәгариф бүлеге ярдәме белән үткәрелде. Быел әлеге ифтар 3-нче мәртәбә узды. Иң сөйнечлесе елдан-ел ураза тотучы, ифтарга килүче балаларның саны арта. Мәсәлән, Тимершик урта мәктәбеннән ифтарга 50дән артык бала килгән иде. Шикшә урта мәктәбе укытучысы Алсу Ханнанова әйтүенчә, авылда ураза тотучылар, тәравих намазына йөрүчеләр саны арта бара. Әти-әнинең матур үрнәгенә балалар да иярә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте, бәрәкәте, мәгърифәте, ниғмәте булса иде барчабызга. Әлхәмдүлиллаһ, шөкер, менә изге Рамазан айларында ураза тотарга насип булды. Мәктәбебездә укучыларыбыз да тотарга тырыша, сәламәтлеге мөмкинлеге биргән. Укучыларыбыз малайлар күбрәк тотты быел.
Монда безнең 8 укучы гына килде, тотучылар күбрәк. Инде күбрәк гаиләдән, әби бабайлары белән, әти-әниләр белән тотучы укучылар күп. Һәм таравихларга йөриләр укучыларыбыз. Әлхәмдүлиллаһ. Тырышып тоталар Аллаһ ризалыгы өчен дип, менә кичкенәдән булса да, кичкенәдән шулай итеп өйрәнеп, ислам дине кануннары буенча яшәргә тырышучы укучыларыбыз бар. Әлхәмдүлиллаһ, шөкер. Ифтарга килүче балалар тәртип, итагать белән ифтар залына үттеләр. Гаилә, дуслар, сыйныфташлар белән тоткан ураза аеруча җиңеллек белән үтә дигән фикердә аларның күбесе. Мин менә Ольна исемле классташым белән бөтен көнне дә тоттым. Өйдә дә бик җайлы булды тотулары, мәктәптә дә бик җайлы иде. Без гаиләдә уразаны бөтенебез бергә тотабыз, абыйларым, апаларым белән, әти-әниләр белән. Намазларны да бергә укыйбыз. Безнең өйдә дә әни белән бергә ураза тотабыз. Бергә тоткач бигрәк тә рәхәт. Балалар белән бергә авыз ашырга ифтарга Татарстаннан баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев, Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов, Саба мөхтәсибе Айнур хәзрәт Әхмәтов килде. Җәлил хәзрәт балаларга Рамазан аеның фазиләтләре, игелекле гамәлләр кылып яшәү турында вәгазь сөйләде. Гомумән, балалар күңеленә кеше яшьтән үк игелек орлыклары салу үзенең күркәм нәтиҗәләрен киләчәктә бирмичә калмас. Хөрмәтле балалар, менә бик шат сезне белән бүген очрашуга. Allah Teala cennette aşırışlarımızda nasip olsaydı. Bir kavimnin günahları bir kübeygeç, Allah Teala o kavimni caza ziberge bulgan. Özü bilip dursa da feriştelerge itken, siz şu kavimge barıgız, onda günahlı kişiler köp, ama onlar arasında birer naturluk görmezsiz mi diyeyim. Şunda ferişteler bu kavim yanına varıp Allah Teala aytib aytganlar, anda Kur'an okuşu balalar var deyip. Allah Teala aytgan, bu halkның arasında Kur'an okuşu balalar var iken, demek bu ümitsiz halk түгел, аларга жазаны җибәрмибез, ишектиреп торабыз дигән. Ифтарга килгән укучылар арасында үткәрелгән викторинада бик җанлы барды. Район мөхтәсибәте әзерләгән дини викторина сорауларына җавап бирергә теләүче балалар бик күп булды. Аннары Олы Кибеш авылында азан әйтү конкурсында җиңү яулаган Әмир Мөхәммәтҗанов ахшам намазына азан әйтте. Күмәкләшеп, ахшам намазы укыганнан соң укучылар мул сыйлы табын артына үтте. Безнең район укучылары өчен ифтар ел сайын традиция буенча үткәрелеп килә. Узган ел безнең әлеге укучылар саны, ифтарда катнашучы укучылар саны 500-гә якын булса, быел инде алар 600-гә якынлашты. Аллага шөкер дип әйтәбез. Саба урта мәктәбенә без быел сыйдык. Киләсе елга тагында бала саны артса, без монда бу аудиторияга сыймыйбыз. Безне бу шатландыра. Безнең бу балалар өчен бөтен аш-суны әзерләде аш-су җәмгыяте һәм безнең район мәгариф бүлеге хезмәткәрләре, мәктәпләребездә эшләүче хезмәткәрләр, педагогик хезмәткәрләр дә, техник хезмәткәрләр дә барысы да актив катнаштылар. Аларның барысына да бик зур рәхмәт. Безнең балаларыбызның шушындай ифтар мәҗлесләрендә катнашулары, шушында киләселәре, килүләре безне бик сөендерә. Балаларыбыз иманлы, тәрбияле булып үссеннәр өчен гаиләдә, мәктәптә бердәм тәрбия эш алып барылганда гына без нинди нәтиҗәләргә ирешә алачакбыз дигән сүз. Бүгенге бәйрәмне оештыручыларга, район хакимиятенә, аш-су җәмгыятенә һәм безнең мәгариф бүлегенә барыбыз исеменнән дә бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм мондый чара дәвамлы булсын дигән теләктә калабыз. Быел ифтар табынына пылау, гүбәдия, казылык, яшелчәләр, баллы ризыклар, җимешләр, шикләвек, компот тәкъдим ителде. Балаларны сөендерү изге гамәл. Язмыш тарафыннан кыерсытылган балалар аеруча кайгыртуга мохтаҗ. Югары утар балалар йорты интернатында тәрбияләнүче балалар бер вакытта да игътибардан читтә калмыйлар. Бәйрәмнәр саен олы йөрәкле иганәчеләр балаларны сөендерәләр. Рамазан ае аеруча да сөенечләргә бай булган. Бу атнада интернатта ифтар үткәрелде. Балалар йортына шәхси эшмәкәрләр Илнар Салихов һәм Ирек Мимаҗанов килделәр. Кунаклар балаларга вәгазь сөйләделәр. Рамазан ае игелекле эшләр эшләү турында аңлаттылар. Авыз ачып намаз укыганнан соң балалар, биредә эшләүчеләр, кунаклар мул табын янына үттеләр. Ифтар ислам кануннарын саклап, дустана шартларда үтте. Барча мөселман дөньясы көтеп алган изге Рамазан ае төгәлләнү алдында. Бойда бик күпләр игелекле гамәлләр кылды, мохтаҗларны сөендерде. Тоткан уразаларыбыз, кылган игелекле гамәлләребез савапка булсын. Татар халкының борын-борыннан үткәрелеп килә торган бәйрәмнәренең берсе Нәүрүз. Нәүрүз күп кенә халыкларның иске календаре буенча яңа ел бәйрәме. Һәр елны 21 мартта алар язны, яз белән бергә яңа елны каршылаганнар. Узган шимбәдә Саба район мәдәният йорты каршында Нәүрүз бәйрәме үткәрелде һәм без дә аны тамаша кылдык.
Саба районында яшәүчеләр Нәүрүз бәйрәмен ел сайын көтеп ала. Әлеге бәйрәм табигатькә шып-шын язны алып килә. Күңелләр яз сулышы белән яши башлый. Саба район мәдәният йорты каршындагы мәйданга башлану сәгате җиткәнче үк райондашларыбыз инде килә башлады. Иң җаваплы эш башкаручылар, казан асып ботка пешерүчеләр аларны якты йөз һәм тәмле сыйлар белән каршы алды. Биредә шулай ук төрле тәмтемнар да сатып алырга мөмкин иде. Озак та көттермичә, тәмле исләр бөркеп, казаннарда боткалар да пешеп чыкты. Олысы кишесе үзе теләгән тәмле боткалардан авыз итте. Саба район мәдәният йорты хезмәткәрләре мәсәлән 3 казан ботка пешереп бәйрәмгә килүчеләрне сыйладылар. Боткадан авыз итүчеләр дә бер тавыштан иң тәмле ботка шушында диделәр. Мәдәният хезмәткәрләре бүген 3 казан ботка пешерәләр, карабыдай, дүге, тары, бик тәмле боткалар. Әле беренче елымда гына эшләсәм дәген, бик күңелле коллектив. Аллага шөкер, менә бүген төрле боткалар пешереп алып чыктык. Саф һавада шундый тәмле итеп халык боткаларны ала. Вообще күңелле инде, халыкка күңелле булсын дип, тәмле булсын дип, бик тәмле итеп пешердек боткаларны, бүтәнсе майларын, ниләрен салып. Аллага шөкер, дөньяларыбыз тыныч булсын, күкләребез аяз булсын, барыбыз да исән сау булыйк, сау сәламәт булыйк. Бар да яхшы булсын. Ул арада сәхнәдә дә бәйрәм тамашасы башланып китте. Саба шәһәр җирлеге башлыгы Расих Хәсәнов олысын кешесен бәйрәм белән тәбрикләде. Иш бабай белән Әзифә әби Нәүрүз бәйрәменең тиешле тәртиптә баруын күзәттеләр. Бәйрәмнең хуҗабикәсе Нәүрүз бикәнең килүе исә табигатьтә шын яз килүен белдерә. Илләр гиздем, дөнья гиздем. Инде менә сезгә килдем. Нәүрүз мүбәрәк булсын, Нәүрүз мүбәрәк бат. Бүген менә Саба халкы бик матур бәйрәмгә җыйналды. Карга боткасы Нәүрүз каршы алырга җыйналды. Мин Нәүрүз кызы, һәрберегезгә дә сезнең исәнлек, саулык телим. Илләребез тыныч булсын, җаннарыбызда гел тынычлык булсын, матур итеп яшәргә язсын. Бәйрәм белән сезне. Язның килешенә өлкәннәр һәрвакыт игътибарлы. Чөнки Нәүрүз язны каршылап, язгы чәчү эшләре алдыннан үткәрелә торган бәйрәм. Бу гүзәл язгы бәйрәм көнендә кешеләр бер-берсенә кунакка йөриләр, бер-берсенә булган үпкәләрен оныталар, рәхәтләнеп күңел ачалар. Өлкәннәр дә бәйрәм барган мәйданга килеп, Нәүрүз боткасыннан авыз итәләр, бер-берсе белән күрешәләр, хәл-әхвәл белешәләр. Бәйрәмне biz аны яз бәйрәме шуны Нәүрүзне ел сайын көтеп алабыз. Шуны карарга дип чыктым. Бу бәйрәмне жыл сайын бик көтеп алам. Чөнки бу безнең мөселман дөньясында бердән-бер бик яхшы бәйрәм. Көтеп торабыз, яз шушыннан инде яз матур көннәр башлана. Аңа күрә, менә оештыруда бик әйбәт, халык җыелган, бик күңелле, бик күңелле. Илләр имин булсын, барыбызга да тынычлык, саулык, сәламәтлек, шатлык, бәрәкәт булсын. Шулай итеп, шундый теләк белән монда килдек. Анда дуслар да бик күп кешене чараттык. Молодцы, рәхмәт үзенсенә. Әти-әниләр бәйрәмгә балалары белән чыгуны күп күрәләр. Балалар гаджетлардан ял итәләр. Алар өчен күп төрле уеннарда катнашу мөмкинлеге дә бар иде. Милли гореф-гадәтләр белән кичкенәдән үк балаларны таныштыруның нәтиҗәләре дә матур булыр дип ышанасы килә. Балалар белән районда үткән бер бәйрәмне дә калдырмаска тырышабыз. Кабак бәйрәмнәрен, яңа ел. Нәүрүз бәйрәме бу елда бик күңелле узды. Гөрләтеп, җыр биюләр белән Нәүрүз бикәне каршы алдык. Аннары җитезәр, тәвәккәлләр төрле уеннарда катнаштылар. 25 мартта мәдәният хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләде. Әлеге датага багышланган чара Шәүкәт Биктимиров исемендәге район мәдәният йортында узды. Мәдәният йорты фойесында мәдәният хезмәткәрләре тарафыннан әзерләнгән күргәзмә эшләде. Бәйрәмгә килгән районыбыз сәнгатькәрләре, кунак буларак чакырылган каладан килгән зур җитәкчеләр, Татарстан Республикасының мәдәният өлкәсендә гореф-гадәтләрне саклау һәм инновацияләр кертү буенча ресурс үзәге директоры Алсу Мифтахова, Татарстан Республикасы рәисе каршындагы мәдәният үсешенә ярдәм итү фонды башкарма директоры Нурия Хашимова, район башлыгы Рәис Миннеханов күргәзмәне кызыксынып күзәтте. Биредә үз куллары белән тудырылган сәнгать әсәрләре тәкъдим ителгән иде. Ел кызы республика фестивалендә катнашкан Шәмәрдән мәдәният йорты җитәкчесе Гөлназ Әхмәтшинаның шәхси иҗат күргәзмәсе үзе бер зур урын алып торды. Аккүл Бигәнәй авылыннан килгән Рәзина Пазинурованы Тукус таногы белән Бигәнәй авыл клубы тәкъдим итте. Рәзина 86 яшьтә булуына карамастан, менә шундый матур сөлгеләр тукый. Алар һәрберсе үзе бер сәнгать әсәре. Ә биредә исә сәнгать мәктәбендә шөгыльләнүче балаларның иҗат эшләре тәкъдим ителгән. Өйрәнгән һөнәрләрен кунакларга да күрсәттеләр.
Алга таба чара тамаша залында дәвам итте. Пролог өлешендә бүгенге көндә мәдәният тармагында борчыган проблемаларны күрсәтеп, театральләштерелгән күренеш тәкъдим ителде. Әмма мәдәният хезмәткәрләре бернинди киртәләргә карамастан уңышларга ирешеп эшли. Бу хактагы зур доклад белән мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Заһидуллин чыгыш ясады. Борчыган проблемаларга да тукталды. Шуларның иң зурысы дип ул мәдәният учакларында уен коралларының җитмәвен әйтте. Алдагы бурычларның берсе булып, авылларда яшәүче балаларга урыннарда белгечләр булдырып түгәрәкләр оештыру. Бу мәсьәләдә район башлыгы дистанцион рәвештә мондый мөмкинлекне булдыруны тәкъдим итте. Алга таба залга җыелган сәнгать әһелләрен Рәис Миннеханов һәм башкала кунаклары бәйрәм белән котладылар. Чара барышында клубларда, китапханә, музейларда үз эшләренең чын осталары күп еллардан бирле районыбызның авыл кешесенең мәдәни үз аңын үстерүдә нәтиҗәле хезмәт куйган алдынгылары хөрмәтләнде. Алар Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының дәрәҗәле бүләкләрен, грамота, рәхмәт хатларын, Саба муниципаль район башлыгының рәхмәт хатларын, мәдәният бүлеге грамоталарын алдылар. Үзләренең һөнәри бәйрәмнәренә багышланган тантанада мәдәният хезмәткәрләре чын мәгънәсендә рухи ял итте. Алар хөрмәтенә үз балалары зур концерт тамаша куйды. Лесхоз урта мәктәбе базасында РСФСР һәм ТАССРның атказанган урманчысы, почет билгесе, Октябрь революциясе орденнары кавалеры Миннеханов Нургали Миннехан ул истәлегенә багышланган шахмат турниры узды. Башка еллардан аермалы буларак, быел шахмат ярышының нәтиҗәләре белән онлайн рәвештә танышып барып булды. Соба аграр көллиятендә исә атказанган урманчы истәлегенә быел икенче тапкыр тиз йөрешле шахмат буенча республика күләм шәхси команда ярышлары да үтте. Лесхоз авылында ярышлар башланыр алдыннан иң элек Нургали Миннеханов бюстына һәм каберенә чәчәкләр салынды. Атказанган урманчы белән бәйле якты истәлекләр барланды. Быел әлеге турнирда 264 шахматчы катнашты. Алар республиканың 8 районыннан килгән. Катнашучылар 13 төркемгә бүленеп уйнады. Ярышларның баш хөкемдары Эдуард Данилов Мариэль республикасыннан килгән. Ул байлар сабасында беренче тапкыр. Все участники разбиты на группы. Мальчики играют раздельно с девочками. Мужчины и женщины тоже играют раздельно, кроме группы кандидатов в мастеров спорта. Там сильнейшие играют совместно вместе. Ярышта Нургали Миннехановның оныгчыклары да катнашты. Иң кечкенә катнашучы 2020 елга, ә иң өлкән шахматчы Лесхоз авылында яшәүче 80 яшьлек Хамит абый Мөхтәсимов. Ул турнирлар башланганнан бирле бер ярышны да калдырмый катнаша. Менә бу турнирга килгәндә без аны көтеп алабыз. Һәр елны бик зур рәхмәт оештыручыларга. 74 яшьлек Зөфәр Мөхәммәтшин шашка шахмат белән 9-нчы сыйныфтан бирле кызыксына. Ул вакытта Назметдинов турниры бар иде социалистик Татарстанда. Ул оештырган шундай этюдлар һәм задачалар шушы буенча. Шунда катнашып мин 9-нчы класста укыганда, анда язада белмидем әле шахмат тәртипләрен. Аны инде безнең бер укытучы бар иде, Хәлим Бараевич дигән, шул язарга өйрәтте дигән. Шуннан соң шул ярышта катнашып инде 24-нче урынны алып 3-нче рәзәләт алган идем. Бу турнирда инде минем рәттән түгел, бер елны катнашалам, бер елны юк. 3 мәртәбә катнашканым бар. Бер елны мин монда беренче урынны алган бар, 3-нче урынны алган бар һәм 4-нче, 5-нче урынны бүлешкәнем бар. Бу инде ветераннар арасында. Арча районыннан Сөләйман Галиуллинның Саба районында үткәрелүче әлеге ярышта беренче тапкыр гына катнашуы түгел. Бик яратып киләбез, чөнки бу ярышлар Татарстанда танылган, иң югары дәрәҗәдә оештырыла ди ул. Аның белән бергә Арча районыннан быел ярышка 11 кеше килгән. Элегрәк без берничә кеше генә килә идек. Хәзер инде тулы состав белән балалар да, өлкәннәр дә, ветераннар да тулы бер команда белән җыелышып киләбез. Шахматны 3-4 яшьтән бирле уйныйм. Әтиемә карап, ирендем, туганнарыма карап, без көрәшчеләр нәселе дип йөртәләр. Әмма һәр кайсыбыз шахмат уенын, шашка уеннарын үз итеп яратып уйный, бик яратабыз. Мин кечкенә яшьләрдән үк шахмат белән кызыксынам. Мине бабаем уйнарга өйрәтте, ди Петраш районыннан Мирослава Путинцева. Я до сих пор люблю шахматы. Я хожу в Пестрецах на кружок по шахматам. Мой учитель Рустам Галимович. Иногда я дома играю с папой в шахматы тоже. Нургали Миннеханов истәлегенә тиз йөрүчле шахмат буенча республика күләм шәхси команда ярышлары дүшәмбе көнне Саба аграр көллияте базасында үтте. Ул быел икенче тапкыр уздырылды. Турнирда республиканың Саба, Кукмара, Балтач, Теләче, Мамадыш, Әтнә, Әлки, Түбән-Кама, Актаныш районнарыннан, Казан шәһәреннән 2015-2016 елга малайлар һәм кызлар катнашты. Бүгенге ярышта һәр командадан
2015-2016 елгы балалар, 2015 елгы балалар арасында бер кыз бер малай команда составында һәм 2016 елгы балалар арасында бер кыз бер малай команда составында 4 бала катнаша. Ярышка үзегезнең вакытыгызны табып килүегез өчен рәхмәт, диде район башлыгы Рәис Миңнеханов. 2нче елга халык соравы буенча кечерәк яшьтәгеләр өчен дә әлеге ярышларны оештырырга сүз бирде. Без тренировки результата не бывает. А один из этих это мозговой центр. А чтобы мозговой центр хорошо работал, надо играть в шахматы. Мәдинә Исмәгыйловага 9 яшь, ул күрше Теләче районыннан. Шахмат уйнарга күптән түгел генә өйрәнгән булса да, үзенең көчен сынап карарга килгән. Мин шахмат уйнарга бик яратам. Бу ярышта мин 2нче тапкыр катнашам. Әнәс Валиев шахмат тренеры. Әлки районыннан килгән балалар әлеге ярышта беренче елларын гына катнаша. Үткән елны катнашырга өлгерми калдык, ди ул. Организаторлар бик яхшы ясаганнар монда барса, кызык. Залда матур, тренерлар да каршы алдылар, каршы узаталар. Һәрбер төркемдә дә җиңүчеләр билгеләнде. Командалар арасында 3нче урынны Балтач, 2не Сабалылар алды. Түбән Кама командасы 1нче урында. Саба спорт комплексында су асты кемәсе диңгезчеләре көненә һәм Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан 2007-2011 елга һәм аннан яшәрәк үсмер малайлар арасында көрәш ярышлары булып үтте. Ярышларның ачылыш тантанасы зур бер бәйрәм төсен алды. Иң элек ярышларга килүчеләр Алмаз Галимов башкаруында җыр тыңладылар. Аннан соң сүз Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илнур Кыддусовка бирелде. Ул ярышларга килүчеләрне кайнар тәбрикләде һәм җиңүләр теләп калды. Шулай ук яшь көрәшчеләр алдында Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закиров, Саба районы ветераннар советы рәисе Альфред Габдрахманов, Саба спорт комплексы директоры Рифат Хисамовлар чыгыш ясадылар. Алар ярышларда катнашучыларга матур көрәш теләделәр. Көрәш ярышларына тирә күрше районнардан да көрәшчеләр килгән иде. Барысы 146 яшь көрәшче бил алышты. Әлеге ярышларны оештыру һәм үткәрүне флотта хезмәт итүче райондашлар башлап йөриләр һәм матди ярдәм дә күрсәтәләр. 1980-82 елларда Төньяк Боз океаны флотында хезмәт иттем. Үзем бер дә анда хезмәт иткәнгә мөмкинмим, чөнки бик матур җирләрне күреп кайттым. Военный корабльләр, подполковникларда йөрмәсәм дә, рульдәем. Аларны күрдем, барсында Баренцева диңгезе буенда инде. Шул менә Аллага шөкер, ел сайын хәзер 7нче ел инде шушы бәйгене оештырабыз. Подполковниклар көне уңаеннан бик матур көрәш, алар бик күп, җылы-җылы көрәшәләр. Берсенең дә җиңеләсе килмәй. Менә аларга инде исәнлек саулык, имгәнмичә көрәшергә язсын. Шул исән сау булырга, еллар имин булсын. Балалар үстереп, оныклар үстереп, матур иттереп яшәргә язсын. Тыныч илләрдә шушы көнгә багышланган шушындый көрәшләрне уздырып, ярышлар чын мәгънәсендә зур хәзерлек һәм оешканлык белән барды. Хөкемдарлар ярышларны гаделлек белән хөкем иттеләр. Әнә шуңа күрә дә Сабада үткән мондый чараларда көрәшчеләр, спортчылар яратып катнашалар. Бик җылы, бик матур, мин шаккаттым менә ниндидер миллилек, ниндидер татарлык хисе, саф татар телендә сөйләшәләр, ачык йөзле ханымнар, бөтен җирдә менә спорт комплекска килеп керәсең, шундый чисталык, пөхтәлек, бик ошый, үзебезнең менә ниндидер бер йомшаклык, җылылык, татар халкына булган сыйфатлар Сабада шушы комплекста бар. Һәрбер әнине улының җиңүен көтәйт әлбәттә, Аллаһка тапшырдык. Инде генә результатлар булмасын, без барсына да шөкер итәбез. Инде имкәлүләрсез, травмаларсыз балакайлар исән-сау чыгыш ясасыннар. Саба дулкыннарына һәм Саба районына зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Көрәш ярышлары көн кичкә авышканчы дәвам итте. 17 үлчәү категориясында барган ярышларда җиңүчеләргә дипломнар, акчалата бүләкләр, медальләр тапшырылды. Ә командалар арасында Саба командасы 1нче, Симет командасы 2нче, Икшермә командасы 3нче урыннарны яулады.
30 мартта Ураза бәйрәмен билгеләп үтәчәкбез. Айларның султаны булган Рамазан ае иртәгә 29 март көнне кояш баегач тәмамлана. 30 март көнне мөселман дөньясы Ураза бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Дин кардәшләребезне мәчетләргә гаит намазларына чакырып калабыз. Гаит намазына җыелу вакыты 4 сәгать 40 минутка билгеләнгән. Иртәнге намаздан соң вәгазь, Коръән укылачак, күмәкләшеп дуга кылыначак. Аннан соң гаит намазы укылачак. Ураза бәйрәме 3 көн дәвам итә. Тоткан уразаларыбыз, укыган намазлар, биргән садакаларыбыз кабул булсын. Якынлашып килүче Олуг Ураза бәйрәме белән сезне. Тапшыруыбызда сезгә җиткерәсе соңгы хәбәр бүгенгә менә шул иде. Безнең чыгарылышларны экраннарда күренүче сылтамалар аша кереп карый аласыз. Алда реклама чыгарылышы булыр. Аннан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз. Аның соңында биек җиңүгә 80 ел сәхифәсе урын алачак. Безнең белән калыгыз һәм кичләрегез күңелле үтсен.